Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясына 80 яшь. Менә 80 ел буена бу артистларның оешмасы татар халкын гына түгел, безнең республикабызда, Россия төбәгендә яшәгән үзенең тамашачысын әйдәп, аны халкыбыз мирасы белән, аны классик музыка белән, аны бөтен дөнья күләмендәге популяр музыка белән таныштырып килә. Шушы уңайдан мин инде филармониянең сәнгать җитәкчесе буларак сезгә Рөстәм Мингалимның бер шигырен укып китәм. Барам. Барам. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә кичкенә түгел мин. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә җиңел түгел мин. Бала чагымда кичкенә идем. Җиңел идем. Бушлык кебек идем. Тормыш бушлыкка ыргылган һава төсле миңа бәрелде. Зур басым белән каршыма килде дә килде. Ак чәчәккә күмелгән бәрәңге бакчасы булып тормыш миңа килде. Елга ярында шалбарымны чәйнәп торган ала бозау булып тормыш миңа килде. Кесәмдә тиен дә юк чакта кибеткә кайткан яңа костюм булып тормыш миңа килде. Завод гудоклары, хезмәт хакы, мәҗлесләр, җырлар булып тормыш миңа килде. Анам хатындагы юллар булып. Дөньяга сыймый, минем генә башка сыя торган уйлар булып тормыш миңа тулды. Хәзер мин йөк тиелгән машинадай барам. Тормыш мәшәкатьләреннән хәтта азрак тапланган булсам да, мин үз кеше. Мин дә бәбиләрен ак биләүгә төреп үстергән аналар авылыннан барам. Җир әйләнеп эзләремне шырыный үзенә. Бер кирәге чыгар тасма сыман.